Саулар мısınız muhterem cemaat? Ey siyiniş, in kadirli izgi Mevlid ayı kildi. Ümmetine şefkat etken izgi Mevlid ayı kildi. Hak rahmeti bizge bik zor, jirini kukne qopladı nur. Açtı bizge hak tuğra yol, izgi Mevlid ayı kildi. Şu şayda Resul tuda, dünyada nur balkıp turdu. Көңілләргә шатлык тулды, изге Мәүлид айы килде. Кадерле ай, бу ай безгә, иман нуры бирде безгә, бер Аллаһыдан бүләк безгә, изге Мәүлид айы килде. Бу айда күп салават әйтик, йөздә иман нуры балкыр, тәүбәләрең кабул булар, изге Мәүлид айы килде. Иман әхлен шатландырган, тугры юлга сафландырган, начар юлдан сакландырган, изге Мәүлид айы килде. Аллаһы дусты безгә килгән, мөэминнәргә шатлык биргән, барчабызга шәфкать иткән изге Мәүлид айы килде. Күкрәгеңдә сакла син бу айны. Хөрмәт итик чын күңелдән, Рәсүл исме Ислам юлы. Күкрәгеңдә сакланы. Кушканнарын тотыйганың, бу ай бүтән айдан өстен. Аны һәркем хөрмәт итсен. Хөрмәтләгән һәркем рәхмәт алсын. Изге Мәүлид айы килде. Куәтле булсын ислам әхле, шатлык безгә иман әхле. Сөенеш безгә Коръән юлы. Изге Мәүлид айы килде. Баштан аяк рәхмәт булган, безгә бик зур нигъмәт булган, мөэминнәргә шатлык биргән изге Мәүлид айы килде. Аллаһка шөкер, менә быелгы Мәүлид айларында күрергә насыйп булды мөхтәрәм җәмәгать. Инде һәр кайсыбыз белә, Мәүлид туу дигәнне аңлата. Без шушы көнне Пәйгамбәребез Мөхәммәд алейһиссәламның туган мизгелләрен, туган көнен үзебезчә билгеләп узабыз. Электән бу көнне мәҗлесләр үткәрелгән, әлеге мәҗлесләрдә вагызлар сөйләнгән, бәйетләр, мөнәҗәтләр укылган һәм әлбәттә инде Пәйгамбәребезгә багышлап дини шигырьләр укылган, салаватлар әйтелгән. Безнең менә шушы 4нче ел рәттән инде Мәүлид кичәләре аерым бер нәселнең, аерым бер гаиләнең йортында, фатирында гына калмыйча, шулай залларга, зур залларга да чыга. Һәм быел шунсы сөенечле, Аллаһка шөкер, без инде Татарстан белән генә шикләнмичә, хәтта Россия төбәкләренең берсенә, татарлар иң күп яшәгән төбәкләрнең, мөселман кардәшләребез иң күпләп яшәгән төбәкләрнең берсе Пермь төбәгенә дә барып кайтырга безгә насыйп булды. Һәм инде андагы кардәшләребездән дә, андагы милләттәшләребездән дә, мөселман кардәшләребездән дә сезгә бу кичтә мин сөенә шатлана, аларның сәламнәрен һәм дә рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. Аларның изге теләкләре бөтен дөньяда, илебездә мөселманнар бердәм, тату булсыннар һәм без менә шулай бердәм, тату яшәгәндә генә хак юлдан баруыбызга чын күңелдән инанып, бер-беребезгә ярдәм итеп яшәгәндә генә безнең динебезнең, иманыбызның камиллегенә ышанып, инанып яшәгәндә генә киләчәгебез бәрәкәтле, мул булыр дигән фикерне җиткерә аларда. Һәм без дә шул фикергә кушылып, әйдәгез әле үзебезнең кардәшләребезгә игътибар йөзеннән алдагы айларда да бу Мәүлид айы белән генә шикләнмичә, бер-беребезгә кунакка йөреп, бер-беребез белән аралашып торсак иде. Мәүлид бәйрәме, Мәүлид кичәләре ул әлбәттә дәгъват, исламны дәгъват итү һәм әлбәттә аралашуда. Аралашканда без үзебезнең күңелебезне сафландырабыз һәм инде вагызлар тыңлап, салаватлар әйтеп, дугалар укып, үзебезнең иманыбызны баетабыз. Һәм менә шушы кичәләребез быелгысы, соңгысы булмас. Алдагы елларда да шулай күркәм җәмәгать белән бергә әлеге бәйрәмнәрне билгеләп утырырга насыйп булсын. Мөхтәрәм җәмәгать, инде безнең бүгенге кичәбездә дә вагызлар да булыр, әле сүрәләрне дә без укырбыз, салаватлар да әйтербез, мөнәҗәтләр дә тыңларбыз. Әйтәгез әле бүгенге бәйрәм кичәсен, Мәүлид кичәсен без вагыз белән башлап җибәрик. Һәм минем сәхнәгә чакырасым килә, әле рәсми өлешкә кадәр үк сәхнәгә чакырасым килә вагыз өчен Казан шәһәренең Сарицына бистәсендәге Зәйнулла мәчете имам хатибы Сөләйман хәзрәтне. Сөләйман хәзрәт, рәхим итегез.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين. Barcha hamd sanalarimiz, rahmatlarimiz, shukrlarimiz bizni yo'qdan bor etib har bir narsadan ustun ham biyiq qilgan Xujabız Alloh taolo bizga bo'lsa edi. Eng izgi kishi, eng nurli kishi, insof kishi, barakat chishmasi bo'lgan, g'alamlarga rahmat etib jiberilgan haq habibimiz payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga ushbu so'zlarimiz duo bo'lib, salom bo'lib borsa edi. Endi bizdan duo ummat etib yotgan abi bobolarimizga, davatiy davanilarimizga, islarimizda haqlari bo'lgan marhumlarga ushbu so'zlarimizda, salovatlarimizda duo bo'lib borib, bizdan rozi bo'lgan hollarida Alloh taolo ularni nasib eylasa edi. Payg'ambar kim ol deb aytgan vaqtda payg'ambar alayhissalatu vassalam butun g'alamlarga bir eng qadrli Allohning bo'lagi edi u. Chunki shu bo'lakni Alloh taolo kishilik dunyosini baxtli etar uchun, boshqa g'alamlarga o'rnak bo'lar uchun jibergan edi. Ul payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ko'klarda da, ham yerlarda da maqtovli zot edi. Chunki ul Allohning sevgan zoti edi. Shunga ko'ra payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam to'g'rida so'ragan vaqtda kim ol deb aytgach, ul qadrli bo'lak g'alamlarga jibergan. Bizga Qur'onda Alloh taoloning to'g'rida shulay deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ey payg'ambar Muhammad alayhissalom, seni butun g'alamlarga biz bo'lak etib jiberdik, rahmat etib jiberdik deydi. Allohning rahmati ul. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam agar kishilarni to'g'ri yo'lga undab, tan turmushi ham jon turmushi bilan durust qo'llanir uchun yo'lini ko'rsatgan bo'lsa, ul hatto hayvonlarga, farishtalarga, jinlarga da bir o'zina ko'ra Allohning bo'lagi bo'lgan. Gali karramallohu vajhuhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning eng muborak shogirdlarining ham shahriyarlarning birisi sili. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makkadan Madinaga ko'chgan vaqtda, hijrat qilgan vaqtda Makkada tog'larga minib jinlar jilab qolgan edi. Payg'ambarimizni uzatibdi. Jinlar tog'larga minib payg'ambarimizning buna shu izlarına qarab jilab qolganlar edi. Ketdi endi bu Allohning eng sevgan bandasi, sog'inib turganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam to'g'rida bir rivoyat keltiriladi. Kunlarning bir kunida payg'ambarimiz o'zining yosh xizmatchisi bilan Anas ibn Malik ismli kishi bilan shulda borgan vaqtda bir badaviy kishini ko'rgan. Shul g'arabin ko'rgan. Ul avga chiqqan bo'lgan. Ham uning avga chiquning natijasi qo'linda bo'lgan. O'zi shu badaviy kishi zo'r g'avdali bo'lsa da shul kajasini tutgan edi. Ham ul shul kajasi tiri bo'lgan edi. Payg'ambarimiz buni tanib olgan, ham bu da payg'ambarimizni tanigan. Payg'ambarimiz bundan so'ragan: "Assalomu alaykum ey banda, qo'lingda narsa sening?" degish. "Men avshi ya Rasululloh" degan. Shunga ko'ra men avga chiqqan edim. Ballarning oshatasi bor, turmush apparasi bor. Ham Alloh taolo menga bir bo'lak berdi. Shul kajasini tutdim deydi. Lekin hali u tiri deydi. Bir qavmimizga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu shul g'arabini aytdi. Ey shul g'arabi, sen bu shul kajasini jibar endi dedi. Nik jibaring meni ana dedi. Sen menga silagan vaqtda ul da menga o'zlarini siladi dedi. Ey Allohning rahmati tishgan banda, ko'klarda ham yerlarda tanilgan zot. Men shulga chiqqan edim. Mening balalarim sitsiz o'tiralar edi. Ularning oshislari kelar rizq izlarga, ham bu kishida mana shu balalarin oshiqtir ishin shulga chiqqan bo'lgan avga. Ul meni tutdi. Uning balalari rizqli bo'lsalar, mening balalarim rizqsiz qolar. Ey payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, meni jibarib tursin hali bu shulga arabi. Balalarimga rizqini olib qaytib berayim, onları qaytirman, qo'lni lagirgiman. Ham menga yozilgan yozmishni o'tarman deb aytgandan so'ng bu shulga arabi kirib qo'yib, payg'ambarimiz alayhissalom buni menga anglatib bergandan so'ng, ul hozir ketsa mening qo'limga qaytmaydi. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam amin edi. Sen menga ishonasizmi dedi. Tegaytda ishonam dedi. Şangaş min sina emanet bulup turman vaqtlıca. Meni o'zingning avda tutgan bir mana shu malı bulup alıp tur deb aytdi. Ham shu bir ko'pmedir vaqt o'zgandan so'ng shul kajasi mana shu balasına rizq olib qaytgandan so'ng qaytdi. Abu Bakr Siddiq zamanasında Peygamberimiz sallallahu alayhi vasallamning endi ko'milgan vaqtidan so'ng Peygamberimizning qabri yanına ko'p kishi ziyorat qilishga kelgan. Ham kishin ko'ra turgan bo'lganlar qo'y vaqt payg'ambarimizning qabri yanında, payg'ambarimizning muborak tani yotgan qabri yanına boshini iyib kishin shul kajasi bosib turgani. Ham Anas ibn Malik ayta, ul ana tigi kajaning balasi bo'lgan ekanligini biz angladik deydi. Payg'ambarimizni agar kishilargina tanigan bo'lsalar, uni hayvonlar da ham jinlar da tanigan bo'lalar.
һәм хәтта Газраил үзе Пәйгамбәрбез алейхиссаламның җанын алган вакытта рөхсәт сорап керә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына. Инде сөйләп үтәргә кирәк Пәйгамбәрбезнең бәрәкәт чишмәсе икәнлеген. Ул Аллаһның бәрәкәт чишмәсе иде. Аны күргән кеше, аның белән аралашкан кешегә бәрәкәт төшми калмый иде. Пәйгамбәрбез Мәккәдән Мәдинәгә күчкән вакытында бик талып арганнан соң, дошманнары артыннан куганнан соң, Умму Маъбад исемле гарәпләрнең менә шушы Умму Маъбад исемле биргән бер карт карчыкта туктады. Абу Бакр белән. Һәм әйтте: "Я Умму Маъбад, мин Мухаммад Расулуллаһ ди, мин ди Мәдинәгә юл тотам ди. Хәлебез бетте ди. Бераз булса да безгә сөт бирмәссең микән? Сатып аласыбыз килә ди. Яки ит бирмәссең микән? Ризык бирмәссең микән?" дип сорагач, Умму Маъбад әйтте: "Минем көтүем бөтенесе тауларда ди, яки кырда ди. Минем үземнең ризыгым да юк ди. Ләкин минем тегендә ди, менә шушы хайваннар тора торган җирдә кечкенә генә авыру кәҗәм басып тора ди. Ул савылмый ди. Әгәр сиңа ул сөт бирсә, син бар да аны сау ди, һәм шушы сөте белән куллан ди." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы кәҗә янына килә, сава башлый, һәм аннан кәҗә биргән сөттән өстенрәк күп сөт бирелә. Һәм хәтта Абу Бакрның һәм Пәйгамбәрбез алейхиссаламның һәм Умму Маъбадның иендә булган кешеләре шушы сөт белән зауык итеп ризыкланалар. Чөнки Пәйгамбәрбез бәрәкәт чишмәсе иде ул. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында шушы Умму Маъбад исемле хатын сөйли. Бу Умму Маъбад гарәпләр арасында танылган хатын иде. Чөнки ул Пәйгамбәрбезгә менә шушы йылы күңелен биреп, ылы хөрмәт күрсәткән зат. Пәйгамбәр алейхиссалам аның йортында бер кич кунып, бер көн уздырган. Пәйгамбәр алейхиссалам безнең бер агач бар иде. Ул бер качан үсми иде ди. Шунда тәһарәт алырга чыккан вакытта суы шушы агачның астына саркып төшә иде ди. Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам Мәдинәгә юл тотканнан соң шушы агач ди, матур яшел бер агач булып үсә башлады ди. Һәм ул тәмле җимешләр бирә башлады ди. Ул тәмле җимешләр бирә башлады ди. Һәм кемдә кем шушы җимештән зауык иткән булса, аның авырулары бетә иде. Һәм хәтта шул гарәпләре килеп шушы агачтан яфракларын алалар, авыру хайваннарга ашатырга, чөнки авыру хайваннар сөт бирмәгән сыерлар сөт бирә башлый иде дияләр, һәм дә авыруларыннан арыналар иде. Күпмедер вакыт узганнан соң Умму Маъбадның малае сөйли. Күпмедер вакыт узганнан соң ди, агач саргаеп төште ди. Һәм без ишеттек ди. Бөтен кешеләргә файда китерә торган, бөтен шул гарәпләре дәва һәм шифа таба торган агач саргайды ди, хәтта яфраклары үсми башлады ди. Без ишеттек Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ахират сәфәренә киткәнен ди. Инде күпмедер еллар үткәннән соң ди, шушы агач ди, тәмам бетте ди. Һәм без ишеттек Пәйгамбәрбезнең газиз киявы булган һәм шәһрияры булган Али разыяллаһу анһу җир йөзеннән китеп шәһид булып киткәнне без ди. Һәм инде 60-нчы елны хиҗрәт буенча 64-нчы елны ди, шушы агач тәмам бетте ди. Бу агачтан бер нәрсә калмады ди. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның газиз аныгы Хусейн исемле зат мәрхүм булып китте ди. Һәм шушы агачның тамырлары янында кызыл кан кебек бер төс чыкты ди. Шуның белән агач бетү белән ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның мөбарәк менә шушы нәсел урыннарыннан булган Али һәм Хусейн һәм үзе киткән белдек ди. Менә шундый инде ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Без менә шушы Пәйгамбәрбезне яратканга күрә һәм күңелебездә аңар карата мәхәббәтебез булганга күрә, аның догасы белән яшибез, аның бәрәкәте белән ризыкланабыз, аның менә шушы калдырган юллары буенча барабыз. Һәм безгә бүгенге көндә нәрсә җитми дигән вакытта, хәтта вахши булган чүл гарәпләре мәхәббәт белән караган Пәйгамбәрбез алейхиссалату ва саллямның күңелләрен иретә алган булса, безгә Пәйгамбәрбезгә мәхәббәт җитми. Шуңар күрә бу Рабиул Аввал айларында без Пәйгамбәрбезгә карата мәхәббәтебезне күбрәк күңелләребездә тутырып, вакытны бушка уздырмыйча, Пәйгамбәрбезгә күбрәк салаватлар һәм сәламнар әйтсәк иде. Чөнки Пәйгамбәрбез әйтә: "Әгәр дә бер мөселман кешесе миңа салават яки сәлам әйтсә, мин фәрештә җибәреп җавабын кайтарырмын" ди. Зур кешенең җавабын көтәргә бик ризабыз. Ләкин Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам әгәр безгә фәрештә аркылы җавабын кайтарса, моннан да кадерлерәк бүләк бар микән? Аллаһ субханаһу ва тааля шушы мәүлид айларын
тулы итеп уздырырга насыйп эйләсен. Күңелләребездә Пәйгамбәребезгә мәхәббәтле булып, Пәйгамбәребезнең менә шушы хакыйкый рухи мирасчылары булып яшәргә һәрберебезгә насыйп ва мияссәр кылсын. Ахират сәфәрләрендә дә Пәйгамбәребезнең йөзләрен күреп, аның шәфаәтенә ирешеп, Аллаһның улы булган рәхмәтләренә ирешергә һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә насыйп ва мияссәр кылса иде. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рәхмәт. Аллаһның рәхмәте яусын, Сөләйман хәзрәт. Мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге кичәбездә инде без төрле елларда иҗат ителгән дини шигырьләр белән дә танышып барырбыз. Сәхнәдә шушы безнең борыннан килгән гореф-гадәт йолаларыбызның кайберләрендә чагылдырырга тырышырбыз. Я Ходай, рәхмәтеңнән безне мәхрүм кылмасын. Күңелебезнең ак күгәрчендәй дуасын кабул кыл. Күңелебездә шул кадәр тәмле теләкләр, Раббыбыз, пак иман берлә тибә безнең йөрәкләр, Раббыбыз. Мәңге мәгъсум, мәңге нурлы булса иде күңелебез, әкрен-әкрен, ямьле, һәйбәт үтсә иде гомребез. Я Ходай, рәхмәтеңнән безне мәхрүм кылмасын. Күңелебезнең ак күгәрчендәй ак дуасын кыл кабул. Инде, мөхтәрәм җәмәгать, безнең вәгазьләребез, салаватларыбыз, дини шигырьләребез, алар концерт номерлары белән нәкъ менә шушы дини рухтагы халкыбызның гореф-гадәт йолаларын чагылдырган чыгышлар белән үрелеп барыр. Һәм хәзергә менә шушы концерт өлешен, җырлы өлешен, биюле өлешен башлап җибәрү өчен кичәбезнең мин сәхнәгә Сырнай фольклор этнографик ансамблен чакырам. Сәламләү чыгышы. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
Сырнай фольклор этнографик ансамблі. Рәхмәт бик зур. Җир йөзендә җөмлә мөмин нигә шатланган бүген? Мәдрәсәләр, башка җирләр нурга капланган бүген. Җир йөзендә бәйрәм итә барча мөселман бүген. Чөнки Хәзрәти Мөхәммәд дөньяга килгән бүген. Мөселман мин дигәннәргә бәйрәм итәрлек бүген. Чөнки Хәзрәти Мөхәммәд туган бүген. Бүген нигә шатланабыз? Ни эш кылдырган бүген? Чөнки Хәзрәти Мөхәммәд дөньяга туган бүген. Җир йөзендә хакыйкатьләр шамгысы яндырган ул. Ислам динен таратырга бу дөньяга туган ул. Җир йөзендә барча инсан нигә шатланган бүген? Чөнки Хәзрәти Мөхәммәд дөньяга туган бүген. Динем җиңсен дип ялгызы мәгарәгә кергән ул. Чын дин ислам әһлен дөньяга җыйган ул. Җир йөзендә җөмлә мөмин нигә шатланган бүген? Чөнки Хәзрәти Мөхәммәд дөньяга килгән бүген. Инде без Мәүлид айы, Мәүлид бәйрәме ул ай буена дәвам итә дибез. Һәм менә шушы берничә көн элек кенә без Мәүлид кичәсен билгеләп үткән булсак, инде шушы көннәрдә туган тумачаларыбыз белән, кардәш уруларыбыз белән кунакка йөрешү, аш мәҗлесләре уздыруда әле күркәм гадәт саклана торгандыр безнең мөселман гаиләләрендә. Һәм менә шушы бәйрәмнәрне җәмәгать белән бергә үткәрүгә сәбәпчеләрдән булган шәхесләрнең берсен мин сәхнәгә чакырасым килә. Мәүлид бәйрәме белән котлау өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Диния нәзарәте мөфти вазифаларын башкаручы Илдус хәзрәт Фәйизне чакырам. Илдус хәзрәт, рәхим итегез. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулиллахи Мухаммадин ва алихи ва сахбихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах субханаһу ва тааля һәммә безгә дә шушы мөбарәк булган вакытларда, Мәүлид көннәрендә барлык ниъмәт хәсәнәтләрен бирсә иде. Элек-электән безнең татар халкында ике улы бәйрәм, калганнар да бәйрәм булган әлбәттә. Җомга көненнән гайры бөтен халык белән бәйрәм итә торган, җәмәгать белән бәйрәм итә торган көннәр ул да булса, беренчесе Курбан гаете булса, икенчесе Мәүлид бәйрәме булган гомер-гомердән. Һәм инде Аллаһның рәхмәте шактый гына еллар кашып-пусып өйләрдә Мәүлидләр җыелып укып тыныч кына үткәрә торган булсак, берничә ел дәвамында без сезнең белән шушында очрашып, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип сукиң сулыш белән шушында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлламның мәүлиде турында, аның туган һәм яшәеше турында, һәм бу дөньяга рәхмәт белән килгәнлеге турында сөйләшәбез, тиешле кыссаларын, касидәләрен әйтеп, тиешенчә анарга дугалар, салаватлар белән, мөнәҗәтләр белән анарга Аллаһ Тәгаләдән мөрәҗәгать итеп салаватларыбызны, сәламнәребезне җиткерәбез. Инде Мәүлид, ягъни Мәүлидин Нәби, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва сәлламның туган көне төрлечә әйтәләр. Бар, юк. Юк дип әйтсәк инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям тумаган була. Бар дип әйтүчеләр, әлбәттә, бу бәйрәмне үткәргә кирәк, аны һәр дәвам итәргә кирәк диючеләргә каршы әйтүчеләргә, ягъни үткәргә кирәкми, ул үзе үткәрмәгән бит, тегеләй булган, булай булган дип буш сүз сөйләүчеләргә дә әйтәсе килә. Без һәр вакытта да анарга мәхәббәт йөзеннән, үзебезнең киләчәктә аның белән җәннәтләрдә мәҗлестәш булырга теләктән аны искә алып шушлай җәмәгать белән утырабыз. Вa'tasimu bihablillahi jami'an. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, нинди генә хәлдә булсагыз да Аллаһ Тәгаләнең диненә
hem şuşa dinge sebepşi bulgan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin yüzüne yani sünnetine cemaat bulup yapışığızdı. Biz şuşunu cemaat bilen ötkerige dualar kılgan vakitte de cemaat bilen dua kılabız. Namazlarımızı ötesek de, başka türlü şaralarda da biz her vakitte cemaat bilen öterge tırışabız. Şuna göre biride de, mevlidde, ne için şuşlay jiyılıp oturabızsın? Bu söz tınlar için tügül, her bir eytken sözler, her bir şuşu eytken münecetler, kılgan dualar, her birisi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e karata. Kimde kim mındıqadı kinde bir salavat aytsa, bütün kuk ehli onarga salavat aytırdı bir tapkır. Kimde kim Cumğa günü ona salavat aytsa, bütün kuk ehilleri ona 100 tapkır salavat aytırlardı. Bu Ümmü Gayşe'den, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hatınından kelgen hadis, hem ol aytgan sözlerge doğru getirip biz her daim salavatlar bilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e selamlar bilen özümüzün muhabbetimizni yöneltemiz. Belki sahabeler işitip bilemiz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in vafatından soň Bilal radıyallahu anh azanına aytılmay. Bir devamlı vakit içinde eşhedü enne Muhammedur Resulullah degen ahangdan avazdan soň bütün sahabeler hoşlarını joyup, ağınlarını joyup, öksüp jılap namaz okuy almaz derecege jetdiler. Şul kadar muhabbetleri güçlü bula. Hatta indi ondan soň da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e selam aytı meselesinde eğer de benim vafatımdan soň da meni selamlarga unutmağız diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytı. Ya Resulullah, biz seni selamlar biz. Sen nişik cevap kaytarırsın soň? Senin cesedin şirigen bulaşak. Ele ta'rifun, bilmisiz mi siz? Nebilerinin cesetleri, gevdeleri şirir miydi? Hum fi kuburihim yusallun. Onlar kabirlerinde namaz okuyorlardı. Her vakitte selamun aleyke ya Resulullah selamun aleyke diye etsek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ve aleykümüsselam degen cevabın kaytarganını biliriz. Çünkü benim canımını Allah Teala denemekirte de men sizge cevap kaytaracakmın. Peygamberler şu peygamberlerinin ülgüsü bulgan, Resullerinin seyidi yani hocası bulgan, peygamberlerinin pişeti hatmi bulgan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ni her vakitte de biz isket düşüreriz. Şimdi şu bayramlar bilen, şundan başlanıp belki ileride de, meşitlerde de devam etse, belki biri de olay yok tügel. Birinci yıllarda biz indi Mevlid'nin özün okusak bugünkü günlerde onu ülüşçe vaazlar aşağı, yaki dualar, salavatlar aşağı eyde turgan bulsak, indi tügel ettirip meşitlerde ileride barıbır okuturga gerek. Eğer de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Mevlid'in iske alıp, yani onun turunda söylene turgan kasideler, yaki başka türlü şeşme eserler bilen bulsun, salavatlar, selamlar eytile turgan bulsa, ol jirge Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhaniyeti peyda buladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhaniyeti peyda bulgan jirde iminlik bulur. Avrular şifa tabır. Tanışsız köngüller tanışlanır. Ol jirde Allah Teala'ga karata hem bendelerin birbirisine karata muhabbet artır. Hem insaniyet, kişilik dünyası algarışka gider. Yani cemiyet üsüş yolunda şeşek atır degen galimlerinin, tabiinlerinin, şu evliyalarının sözlerin her daim iste tutup biz her vakitte de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni birgeleşip jiyılıp iske alabız. Hem indigil anı köngül turunda yürütemiz. Sahabeler gibi buldur almasak da muhabbetimizni bildirip yani hoşlarımızı joyırlık dereceye jetelmesek de bari bir köngül turlarımızda biz her daim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e karata muhabbetimizni saklayız. Bizdirüşçiler, şunlardan baş tarttırırga tileyüşçiler bir de aldın artın oylamış ya, belki bilimleri jitmegen revişte, belki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e karata
мәхәббәтләре җитмәгәнгә күрә генә әйтә торган сүзләрдер. Аллаһ Субханаһу ва Тәала баштан нурны яратты. Шул нурны икегә бүлде. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең үзенең әйткән сүзе. Шул икегә бүленгән нурның бер яртысыннан дөньяны, дөньядагы барлык мәхлукатны, җәннәт һәм җәһәннәмне яратты ди. Калган икенче өлешен минем руханиятымны булдырды ди. Ягъни икенче өлешеннән Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмне булдырды. Ләүләк ма халактул афлак. Ягъни син булмасаң, бу дөньяны яратмаган булыр идем дигән сүзне дә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм китерә. Аллаһ Тәаләнең сүзләрен китерә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мәүлиден нинди рәвештә булсын, мөнәҗәтме, шигъри әсәрме, салаватмы, яки чәчмә әсәрме, яки ниндидер вагазмы, анарга багышланган кичә булдырылды икән, биредә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең руханияте пәйда була. Я Раббым дибез без һәр вакытта. Бу дөньяда яшәгәндә синең сөекле кулың булырга насыйп ит. Бу дөньядан үтеп киткәндә дә иман белән үтеп китеп, киләчәктә Расулуллаһ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мәҗлестәше булып җәннәттә аның белән бергә бөтен мөмин мөселманнар бергәләшеп, я Раббым, синең йөзеңне күрергә насыйп ит дибез. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан-нар. Аллаһу акбар. Мана. Рәхмәт яусан, Илдус хәзрәт. Укы дисәгез, укырбыз, күңелләрегез ачылсын. Эй кардәшләр, ризыкларыбыз җәннәтләргә чәчелсен. Без укыйбыз, сез тыңлагыз, күңелне читкә куймагыз. Бызык уйлар белән утырып, әҗирдән мәхрүм булмагыз. Худайның дусты пәйгамбәр туган көн бу мөселманнар. Бу көн бәйрәм, бу көн шатлык, мөкаддәс, бик шәриф көннәр. Бу Моннан бик күп еллар иҗат ителгән мөнәҗәтләрнең берсеннән юллар иде. Ә инде алга таба Мәүлид кичәсен Мәрҗани мәчете каршында эшләп килүче Мәрҗән дини иҗат төркеме дәвам итә. Рәхим итегез. Бу айда Рәсүлебез Мөхәммәд Мустафа. Яудырабыз без бу көн тәбрик сәламен аңа. Каршы алабыз бу айны без шатлык белән. Бер авыздан әйтәбез без мәрхәбә, я мәрхәбә. Şəfəğətlən, ey Mustafa
Şeriatni sözledin, tarikatni izledin, hakikatni gözledin. Ey Mustafa Muhammed, sallallahu aleyke ya Mustafa Muhammed. Ahiretni uyladın, duygan şaşımadın, hakkıllığın duymadın. Ey Mustafa Muhammed, sallallahu aleyke ya Mustafa Muhammed, sallallahu aleyke ya Mustafa Muhammed. Tağ astında uysuz жерде bizning avul. Urman tağlar saklay ana çıksa davul. İki meşit turı yolna, kıyblаны adaşkanda Fatihasın birir indi. Astında uysuz жерде bizning avul. Urman tağlar saklay ana çıksa davul. İki meşit turı yolna, kıyblаны adaşkanda Fatihasın birir indi. Tırmış atı dolağanda düşüp kalsan, dua kılıp sabırlı keş sarayımdı. Batır Şahım kır şişmesi sularım, Jılga kinli uçlarında tutup indi. En kemsiti bilen kirgen merhametni, saklagansın tuğan ilge mehabbetni. Andırlarda, sabanlarda sayrar kışlar, ağıl köyün gül kabatlap durur indi. Alığayıp yıraklardan kayda, şehirleşken ağıldaşlar tuğan yaka. Söyüp köyüp duyalmıymın eski kaday, kelip yılap yeşi halkım ömür Мәңгелекнең бер мизгелен генә яши, һәр кешегә яшәү бүләк, аңа бүләк. Шуны аңлап яшәү өчен ошбу җирдә бездән сезгә авылдашлар изге теләк. Шуны аңлап яшәү өчен ошбу җирдә бездән сезгә авылдашлар изге теләк. Бу багышлау булсын бүләк, булсын терәк.
Мәрҗән дини иҗат төркеме. Рәхмәт кызлар, егетләр. Рәхмәт яусын. Язгы гөлемдер иман, ана телемдер иман. Иманымны мин онытсам, тәүбә Алла сакласын. Гүзәл зауқымдыр иман, сөйгән халкымдыр иман. Иманым әгәр бозсам, тәүбә Алла сакласын, әдәм булырга кыймам. Тугры юлымдыр иман, йөрәк канымдыр иман. Иманымны мин югалтсам, тәүбә Алла сакласын, бу җиһанга мин сыймам. Шушы тормыш авырлыклары белән, тормыш мәшәкатьләре белән, тормыш шаукымы белән, заман шаукымы белән безгә бер үк иманыбыздан язырга язмасын. Инде бик күпләр күз алдына китерергә мөмкин, бик күпләр уйлана, фикерләнә торгандыр. Моннан 1400 еллар элек дөньяга килгән пайгамбарыбыз ул вакыттагы иң авыр чорга, иң авыр вазгыятькә туры килә. Әйләнә-тирәдә фахишәлек, җинаятьчелек, ул вакыттагы хәлләргә хәтта исен китәрлек. Гаиләдә хатын-кыз дөньяга килү бәла саналган, чөнки ул сатып алу коралына, сатып алу әйберенә әверелгән. Һәм менә уйлап карыйк бүгенгегә килеп, ул вакыттагылар белән аваздаш түгелме безнең бүгенге көнебез? Буларның сәбәбе нәрсәдә? Без адәм балаларының күпчелеге Пәйгамбәребез күрсәткән, Аллаһыбыз күрсәткән юлдан читкә тайпылдык. Кушканнарны үтәми башладык. Күп нәрсәгә көлемсерәп кенә, елмаеп кына карый башладык. Бит чынлыкта без иманлы булсак, иман юлында булсак, хак юлда булсак, бәлки бүгенге тормышыбыз ул вакыттагы ноктага кире әйләнеп кайтмаганда булыр иде. Шуңа күрә дә, җәмәгать, әйдәгез, уйланыйк. Үзебезнең якыннарыбызны, күршләребезне дә уйланырга этәрик әле. Әгәр без башламасак, бүтән кеше аны инде бүген начар юлда йөрүче кеше аңына тиз генә килмәячәк. Дәгъват итәргә кирәк. Аңа акыл өйрәтергә түгел, дусларча, туганнарча киңәш бирергә кирәк. Алга таба кичәбезне дәвам итеп, мин сәхнәгә чакырасым килә. Үзенең вагызлары белән инде күпләрнең күңелләренә үтеп кергән шундый җылы дустана мөнәсәбәт урнаштыра алган шәхесләрнең берсен, хәзрәтләрнең берсен, Мәхмүд хәзрәтне. Мәхмүд хәзрәт, рәхим итегез. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İksiz şiksiz nimetlerin bizge nasip etken Allah Teala'ga şulay uq iksiz şiksiz rahmetleri biz maktavlarımız bulsun. Şuşu Rabi'ül Evvel aylarında dünyaya tuğan Allah'ın siyikli bendesine, Muhammed Peygamberinin ruhuna, izgi ruhuna salavatlarımız, dualarımız irişsin. Şuşu kişilerde vakitlarınızı indi ayırıp, mallarınızı sarf etip, belki yarak aralarını yakın etip kilgen, Peygamberi bizge hürmet kursetip kilgen, Peygamberi bizge bir türlü ululuk kursetip kilgen, hürmetli Müslüman kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah-u Teala şuşunda oturularımızı dünyamız için, ahiretimiz için bereket bulup, siyiniş bulup kaytarsın inşallah. Bir 10 yıl elek Arap illerinde Muhammed Aleyhisselam'ın turmuşun şiiri yol bilen yazı hakkında bir belgi bulgan idi. Bir iş yıllap ol devam etti. Hem en sonunda iş yıl içinde kıskaça Peygamber Aleyhisselam'ın turmuş yolun şiiri yolda yazgan kişiler jıyıldı. Hem elbette köpmegine kişi jıyılsa da aralarından birsin saylab aldılar. Hem onarga maqtav sözlerin aytgan vaqtda, ona bir türlü derece bergen vaqtda ol bilasizmi нәрсә дип әйтте? Туктагыз диде, туктагыз. Siz hatalanasız meni maqtavıgız bilen. Yok dedi. Ma madahtu maqalati bi Muhammedin walakin ma madahtu Muhammeda bi maqalati walakin madahtu maqalati bi Muhammeda dip aytgan idi bu Arap şairi. Bunu tercüme etsek şulayrak bula ol. Siz meni maqtamagız yok. Bugün min maqtavlı buldum, çünkü min ul şəxsini maqtadım degan idi. Bugün min maqtavlı buldum, büləkli buldum. Min bulğanım için tügül,
бу шәхеснең исме белән бүген мин мактау алдым. Бөтен мактаулар аңа лаек дигән иде. Шуннан да Мөхәммәд алейхиссалам турында бик күп сөйләп була. Аның тормышын укыган вакытта тәэсирләнмичә калып булмый. Йөрәгендә бер тузан бер тие кадәр генә булса да иманы булган кеше аның тормышын караган вакытта хәтта күз яшь тә акмыйча калмый. Әле бер көннәрнең бер көнендә генә бер Мөхәммәд алейхиссалам турында язган бер тарихчының тарихи бер вакыйгасын укып утырганда үзем дә бик тәэсирләндем. Бүген дә сезнең белән уртаклашмакчы булам шушы хәбәр белән. Шундый бер хәл булган икән, әле Рәсүлебез mübarek аяклары белән шушы җир өстендә атлап йөргәндә. Көннәрнең бер көнендә Пәйгамбәребез үзенең күлмәге инде күптән киеп тузганга күрә, искергәнгә күрә, кесәсендәге бердән бер булган, ул көндә бердән бер булган 12 көмеш акчасын кесәсенә салып базарга китә. Һәм гадирәк кенә бер күлмәкне сайлап ала. Шушы күлмәкне кулына тотып кайта. Мөхәммәд алейхиссаламның шулай яңа күлмәк тотып кайтканын бер фәкыйрь күреп ала. Өенә кайтып керә Пәйгамбәребез. Иске күлмәген, бердән бер иске күлмәген салып, яңасын кигәннән соң ишеккә шаку ишетә. Ассаламу алейкум дип индәшә теге фәкыйрь һәм әй Мөхәммәд ди, син гафу ит инде мине ди. Минем истемдәге күлмәгем синекеннән дә искерәк ди. Мин күрдем, син бер күлмәк алып кайта идең. Шушы күлмәгеңне миңа бирсәң иде ди. Бүгенге көндә 10 күлмәге булса да берсен бирегә соранган кешеләр бар. Пәйгамбәребез яңа гына кигән, әле истендә бәлки 1-2 минутта булмаган күлмәген сала, искесен киярә, бу фәкыйргә Алла разый булсын, дугада бул дип, моны яңа күлмәген биреп чыгара. Иң соңында кесәсендә калган шушы акчалары белән тагын 5 көмеш акча тора торган була ул күлмәк. Барып тагы бер күлмәк ала. Кайткан вакытта инде кояш бата торган вакыт була. Мәдинә караңгылык эчендә була. Бер ятим баланың, кыз баланың күз яшьләрен тутырып, елап торганын күрә Пәйгамбәребез. Бу кыз бала янына килә дә, үзенең йөзендәге нурын балкытып, нәрсә булды кызым ди. Үзенең кызы түгел, бер кыз бала, ятим кыз бала була. Минең синең кем икәнеңне белмим ди. Әмма ди, бу кыз бала әйтә, мин синең кем икәнлегеңне белмим ди. Әмма йөзеңдәге бер нур бар ди, бер яктылык бар ди. Минем шундый бер мәшәкатем бар ди. Кичкенә генә кыз бала. Минем хуҗам кулыма 2 көмеш акча тоттырып, эш өчен, бер әйбер алыр өчен чыгарып җибәргән иде ди. Мин уйный ул 2 көмеш акчаны югалтым ди. Мин бер хуҗаның кылы ди. Хәзерге вакытта игә кайтсам, мине ул бик каты тиргәр һәм бәлки кыйнар да дип куркам ди. Игә кайтырга куркып торам ди. Минем анда әнием дә, әтием дә юк дип әйтә. Пәйгамбәребез алейхиссалам кесәсендә соңгы калган 2 көмеш акчасын чыгара да, бу кыз баланың кичкенә генә кулларына тоттыра. Кайгырма кызым ди. Бу акча синеке ди. Бу акчаны бүген сиңа Аллаһ Тәала бүләк итте ди. Елама, тынычлан ди. Әмма кыз баланың күзеннән яшьләре туктамый. Иң соңында Пәйгамбәребез сорый: "Нәрсә булды? Ни өчен тынычланмыйсың? Алла разый булсын синнән. Син бик изге бәндәгә шагансың" ди. Әмма ләкин минем акчам булса да, хәзер бик соңга калдым. Игә кайтып кергәч, мине хуҗам барыбер уршыр ди. Барыбер мине тиргәр ди. Пәйгамбәребез елмаеп куя, бу кичкенә генә ятим баланың кулыннан тотып, хуҗасы янына алып китә өенә. Ишекне шакый. Ассаламу алейкум дип эндәшә. Ишекне бер кем дә ачмый. Ассаламу алейкум дип эндәшә. Ишекне бер кем дә ачмый. 3нче тапкыр шәригать кунчканча ассаламу алейкум дип эндәшә. Ишекләр ачылып китә. Һәм ишек каршысында теге кыз баланың хуҗасы басып тора торган була. Пәйгамбәребез сорый: "Ни булды ди, сез мине ишетмәдегезме әллә ди? Мин 3 тапкыр эндәштем ди сезгә ди." "Юк ди, я Расулалла ди. Син ник ишетмик ди? Синең тавышың шәһәрнең башка ягыннан да ишетелә ди. Әмма син ди, минем йортыма килеп шакып эндәшкәннән соң, ислам шәригате буенча 3 тапкыр эндәшү бар әле. Тагын 2 тапкыр Расулулланың тавышын ишетим әле. Аның тавышы белән минем йортыма да бәрәкәт таралсын әле дип көтеп тордым ди. Синең 2нче, 3нче тапкыр әйтүеңне ди."
Иң соңында Аллаһның Рәсүле әйтә, мин теге Рәсүлулла буларак түгел, кеше буларак, үзем дә бер ата буларак, үзем дә бер ятим бала булып үскәнемне күз алдыма китереп синнән сорыйм ди. Зинһар өчен бу баланы ыршма инде ди. Соңга алып кайтуы өчен ди. Теге хуҗасы әйтә, я Расулалла ди. Валлаһи дип әйтәм ди. Аллаһ белән ант итәм, бу кыз баланы мин бүгенге сәгатьтән алып азат итәм ди. Һәм тормышында нинди мөмкинчелегем булса, аңа үз кызым кебек ярдәм итәчәкмен ди. Пәйгамбәребез кулларын күтәрә дә, эй Раббым ди, эй Раббым, рәхмәт сиңа ди. Эй Раббым, рәхмәт сиңа. Син миңа 12 көмеш акча биргән идең. Шушы 12 көмеш акчасыннан мин бер фәкыйрьнең күңелен күрдем, аның дуасын алдым. Үзем дә күлмәкле булдым. Һәм шушы баланың азат булуына сәбәпче булды бу акчалар. Эй Раббым, шушындый бәрәкәтле мал насыйп иткәнең өчен сиңа сансыз шөкерләр диде Расулулла саллаллаһу алейхи ва саллям. Бу пәйгамбәребезнең тормышыннан кичкенә генә бер мисал. Андый мисаллар бик күп. Ни өчен бүген без аның турында сөйлибез? Ни өчен бүген без аны күңелләребездә аны якын итәбез? Ни өчен без һәрбер намазыбызның ахырында Аллаһумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад дип намазыбызны бетерәбез? Моның бер сәбәбе бар. Аның сәбәбе ул гади генә кеше түгел иде. Ул гади генә кеше түгел иде. Шуннан да аның эше, аның тышы пәйгамбәрлек нуры белән, Алладан килгән, Аллага карата бер мөхәббәт белән тулган, тулы бер кеше иде ул. Тагын бер нәрсәне генә сөйләп сүземне бетерәм. Көннәрнең бер көнендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бүлмәсенә ябылды. Үзенең бүлмәсенә ябылды, намазларга чыкмады. Үкрә елый иде. Үкермәсә дә тавышы ишетелә иде. Ни булды икән, Пәйгамбәребез намазга чыкмый дип сахабалар кайгырдылар. Әллә бер җире авыртамы Расулулланың дип, бер сартыннан ояла ишек кага башладылар. Иң якын сахабәсе иң беренче Әбу Бәкр килде. Ишеккә шакыды, я Расулалла, ашырсың да синең бер хәлеңне белим әле диде. Әмма Расулулла ишекне ачмады. Гумар килде, ишекне шакыды, Гумарга да ачмады. Гусман килде, ишекне шакыды, Гусманга да ачмады. Гали килде, аның кияү ишекне какты, ишекне ачмады. Иң соңында сахабалар җыелдылар. Күз яшьләре белән Расулулла өчен бик кайгырабыз диделәр. Нәрсә булды икән хәле? Ишекне ачмый, рөхсәтсез дә кирегә дә ярамый. Дип Фатима анабызга мөрәҗәгать иттеләр. Безне кертүен кертмәде, әмма газиз кызын кертмичә калмас диде. Фатима анабызга хәбәр иттеләр. Фатима анабыз килде, ишекне какты. Эй газиз әтием, Аллага якын булган Алланың илчесе, аш әле ишекне диде. Расулулла ишекне ачты. Фатима Пәйгамбәребезнең елый кызарып биткән битен күреп әтисен кочаклап алды. Әй әтием диде, берәр җирең авыртамы? Берәр хаҗәтең бармы? Ярдәм итик сиңа диде. Расулулла әйтте, минем хаҗәтем зур, бик зур диде, әмма сез берегез дә үти алмыйсыз диде. Ни булды дигәч, Расулулла әйтте, 4 көнлек, әллә 5 көнлек Җабраил минем яныма килде. Һәм беләсеңме нәрсә дип әйтте? Җабраил килде, эй Мухаммад диде, синең өммәтеңнән зур гынах эшләгән кешеләр җәннәткә хисапсыз кирмәячәкләр дип әйтте. Синең өммәтеңнән, синең артыңнан йөрүчеләр, зур гынах эшләүчеләр хисапсыз гына җәннәткә керә алмаячаклар дип әйтте. Шуның өчен елыйм, шуның өчен кайгырам, башымны сәҗдәдән күтәрмим. Эй Раббым, өммәтемнең арасында зур гынах эшләүчеләр булса, аларны да гафу ит дип Аллаһ Тәгаләдән сорыйм дигән иде Расулыбыз. Әйе, үзе өчен яшәмәде. Халык кытылсын, ятимгә шатлык килсен, кеше каны түгелмәсен, угрылык бетсен, кешеләр аракының кылы булмасыннар дип, шин җаны белән, йөрәге белән янып, иң әүвәл бөтен халык, бөтен җир йөзендә яшәгән кешеләр өчен ул хәйр дугасын калдырды Расулулла саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә бүген көндә ул бийек затны искә төшерү, ул бийек затның тормышыннан үрнәкләр сөйләү, ул әлбәттә бик әһәмиятле бер эш, бик кирәкле бер вазифа. Аллаһ Тәгалә шушы бийек затны,
Şuşu Allah Teala'ga gashik bulup bizning için yılı göz yaşın tügüp yılagan Muhammed Aleyhisselam hürmetine bizning de günahlarımızı gafu etsin. Bizning de dünyamızın ahiretimizni hayırlı etsin. Bu dünyada anın sünnetine biknik yapışıp yaşarga. Ahirette anın şefaat duasına erişirge Allahu Rabbul İzze barımızga da nasip etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Рәхмәт, Мәхмүд хәзрәт. Алланың рәхмәте яусын. Мөхтәрәм җәмәгать, менә Мәүлид кичәләре моннан 4 ел элек оештырыла башлагач, әле кайберәүләр сагаеп калган иде. Һәм шулай ук безнең артистларыбыз да, җырчыларыбыз да берникадәр борчылып, уйланып калдылар. Нәрсә бу? Ничек иҗат итәргә? Нәрсә кирәк Мәүлид кичәләрендә? Ничек, ниндирәк чыгышлар әзерләргә кирәк икән дип. Һәм менә бүген күрәбез, шөкер, һәм радиода, һәм телевидениеда без инде дини темага иҗат ителгән җырларны да, нәшидләрне дә ишетәбез, күрәбез, Аллага шөкер. Һәм артистларыбыз да инде елдан-ел безнең Мәүлид кичәләрендә арта бара аларның саны, һәм елдан-ел алар яңа әсәрләре белән безне сөендерәләр. Менә хәзер минем сәхнәгә чакырасым килә Татарстанның халык артисткасы Луара ханым Шакирҗанны. Луара ханым, рәхим итегез. Хәерле кичләр, газиз милләттәшләр, хөрмәтле диндәшләр. Гыйлем өчен, наданлык измәсен өчен, Алла яратсын өчен, шарасын я яз, я тілдән әйт, Алла яратсын өчен. Бу юллар безнең бик шагыйребез Габдулла Тукайның Аллах гыйшкына дигән шигыреннән кайчандыр без бу шигырьнең бар икәнен дә белмәгән идек. Ул хәзер шикер басылып чыкты. Мин шушы юлларны бүгенге чыгышыма маяк итеп сезгә бөек рус шагыйре Александр Сергеевич Пушкинның «Подражание Корану» Коръәнгә охшатулар дигән зур бер шигъри әсәреннән үзем тәрҗемә кылган кайбер өлешләрен тәкъдим итәсем килә. Күрәсез, рус милләтеннән булган бу бөек шәхес дә Коръән белән таныш булган, аны өйрәнгән һәм үзенең иҗатында да яктырткан. Бог милосерд, Он Магомету открыл сияющий Коран. Да притечем и мы ко свету, и да спадет с очей туман. Аллах бүйек, шәфкать кылып Мөхәммәдкә ачты ул Коръән серләрен. Без дәверлек биеклеккә күтәр туман пәрдәләрен. Сиңа Коръән иңгән күктән, әй пәйгамбәр, син аны бәндәләреңә ирештер. Бозмый гына тын дөньяны. Оныта бит кеше дигәнең бу җиргә шәрә килгәнен. 3 көнлек фани дөньядан гүр туфрагына иңгәнен. Бар да Ходай ирегендә ул җан бирә, һәм ул Алла кешене һәр мизгелендә саклап тора күктән Алла. Ходай биргән кулларына будай алма хөрмәсен дә, хезмәт иткән кулларына чыгарып куйган һәммәсен дә. Бер көн килер, 2 өрер фәрештә зур мөгезенә. Шунда гакыл ирешмәслек кыямәт җитәр җир йөзенә.
Сіңіл бізер, абысыннан, ана қошар баласыннан, бар да Құдайға ялварыр, гүнах буғаш яқасыннан. Илахым, сенің білән мен сөз күраштырмәк едім бит. Сират көпірі үстіннен бик ғырур өтмәк едім бит. Диле болғанмын екен мен. Кешірә көр бір құдам, рахим шафқатыңны юлла бұғараса тарасынан. Аллах бек, аңа табын, құдыраты шунда дүнияның. Жилес ясап іссі күнің, ол яудырыр шау яңғырын. Шәфқат қылып, Мұхаммәдке ашты ол Құр'ан сірлерін. Бізді үрлік бүйіклікке көтер Tuman perdeleri. Fakirlerin karşısında namusun sakla. Malın makta. Lakin satma sin harem hakka. Barın küre barın bile Huday Teala. Kin köngüllü bulsan süyer ol hak Teala. Köpke irişip dünyada bulup da mallı. Unutsan eğer Ярлыны һәм ғұрабаны Хайыршыға хайыр бермек етсәң әгәрдә Біліп тұр, сеннән дә жәлләр Құдай Тәғәлә Қылған барлы хызмәтләрің шар гүл болып Юққа шығар, юған кебек яңғырлы бұлыт Юмартлығың қиямәт күнні Құтқарар сені. Не шәшсәң, шуны жиярсың. Халық әйтімі. Татарстанның халық артисткасы Луара Шакиржан, Эльмир Ямалов. Рәхмәт бик зор. Мөхтәрәм җәмәгать, инде алга таба мәҗлесебезне дәвам итү өчен, кичәбезне дәвам итү өчен мин сәхнәгә чакырасым килә Россия Ислам университетының Коръән хафизлар әзерләү үзәге шәкертләрен. Әйдәгез әле без аларны сәхнәгә каршы алыйк. Рәхим итегез, егетләр. Гарбияй ба тамашо гәһи виранәй ма درس این است در این مکتب شاهانه ما تا ابد یا رب من ز تو لطفها دارم امید گر ز تو امید ببرم گر ز تو امید ببرم از کجا دارم امید لا اله الا الله الله ربی الله ربی الله ربی ای الله فمحمد النبی قرآن کتابی يا رسول الله صلوات الله عليك إلى يوم لا يبقى شيء إلا الله يا رسول الله دردم تو أسيرم الله ربي در عشق تو بمیرم الله ربی ناله کنم مدامت الله ربی کی بشنوم کلامت الله ربی لا اله الا الله الله ربی الله ربي ای الله
فمحمد النبي قرآن كتابي قرآن كتابي يا رسول الله صلوات الله عليك إله عليك إله عليك إله ولا يبقى شيء إلا الله شيء إلا الله يا رسول الله تشاهي من قضايا الله ربي الله ربي از خود مکن جدایم الله ربی الله ربی حاجت روان تو باشی الله ربی الله ربی از ما شوی تو راضی الله ربی لا اله الا الله الله ربی الله ربي الله ربي أي الله فمحمد النبي قرآن كتابي قرآن كتابي يا رسول الله صلوات الله عليك إله عليك إله عليك إله يوم لا يبقى شيء إلا الله شيء إلا الله يا رسول الله لا إله إلا الله الله ربي الله ربي الله ربي أي الله فمحمد النبي قرآن كتابي قرآن كتابي يا رسول الله صلوات الله عليك إله عليك إله عليك إله يوم لا يبقى شيء إلا الله شيء إلا الله يا رسول الله اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وآله الأطهار مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أوذيت في الله لم تهزم ولم تليني أوذيت في الله
تهزم ولم تهيني حتى غادت أمة الإسلام في النجوب. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. على حبيبك خير الخلق كلهم. Алланың рәхмәте яусын. Россия Ислам университеты каршылыгындагы Коръән хафизлар әзерләү үзәге егетләре рәхмәт бик зур. Инде менә алар шунысы сокландыра, Коръәнне яттан бирәләр. Яттан беләләр. Кайсы җирендә тотылсалар, шул җиреннән дәвам итә алар. Менә искиткеч. Безгә әле үсәргә, гыйлемебезне арттырырга да арттырырга. Калды безгә бик зур нигъмәт. Дин гыйлеме бик зур хикмәт. Уйласак безгә зур хөрмәт. Без Мөхәммәд өммәтебез. Калмады алтын вә көмеш. Калды безгә зур өлеш. Дин гыйлеме татлы җимеш. Без Мөхәммәд өммәтебез. Һич тә сүзем түгел ялган. Мирас булып гыйлем калган. Шул гыйлемнән өлеш алган без Мөхәммәд өммәтебез. Дин исламга сабит булыйк, гыйбадәтләрне төз кылыйк, Рәсүлдән өлеш алыйк. Без Мөхәммәд өммәтебез. Дин исламга җан багышлыйк, бузык гамәлләрне ташлыйк, изге гамәлләрне башлыйк. Без Мөхәммәд өммәтебез. Буш үткәрмик гомерләрне, кылыйк изге гамәлләрне. Без Мөхәммәд өммәтебез. Безнең мәүлид кичәләренә даими килүчеләр, аны тамаша кылучылар, мәүлид кичәләрендә чыгыш ясап, үзе җырлап, үзе салават әйтүче кичкенә генә егетне хәтерли торганнардыр. Инде бүген без аны кичкенә генә безнең кунагыбыз дип түгел, мәүлид кичәсенең зур кунагы дип тә чакырырга мөмкин бездер. Инде аны бүген шактый җирдә беләләр, аның иҗаты белән таныш безнең кардәшләр. Сәхнәдә яшь башкаручыбыз Гази Нур.
Газинур, зур рәхмәт. Мөхтәрәм җәмәгать, менә соңгы араларда гына сез аны радио телевидениедан күреп алгансыздар, күреп калгансыздар. Инде ул безнең Мәүлид кичәләрендә, быелгы Мәүлид кичәләрендә катнашты, азнакайда чыгыш ясап, ул инде үзенең теләкләрендә балаларга булган хәер-фатихасын да биреп кайтты. Һәм менә бүген ул Казандагы Мәүлид кичәсендә Россия Ислам университеты мөгаллиме, автор башкаручы Ильяс Халиковны да шигәлебез сәхнәгә. Ильяс, рәхим ит. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله Ota baba mirasının zurı Kur'an tırra Üyünün türünde Salı şatıdan belgen dağlarım Tel ışımda yürü birge Ülkü balam uyak yüreklerde İman nurun Kur'an haklığın Seni tınlap iske alsın her gün Dünyalıkta Allah varlığın Ülkü balam uyak yüreklerde İman nurun Kur'an haklığın Seni tınlap iske alsın her gün Dünyalıkta Allah varlığın Allah bir, o мәңгілік Bütün can iyesi аңа мұқтаж Аны hiçbir нәрсеге мұқтажлығы yok Ол bir kimni тудырмады, bir kimнен тумады Hiç kim аңа теңдәш болмады Bismillahsыз dünya қуап болмай Ғамәлдә фетер бізді янашыл Әру дәуірлерні жеңіп Динлі болиқ дейіп күрәші Балам уят yüreklerde iman nurun Kur'an haklığın Seni tınlap iske alsın her gün Dünyalıkta Allah varlığın Balam uyak yüreklerde iman nurun Kur'an haklığın Seni tınlap iske alsın her gün Dünyalıkta Allah varlığın Barşa maqtallar Allah Teala'ga Ул dünyadagi barcha jon egarlarına o'zini qiymatlarini beradi. Oxiratda mu'minlarga gina beracak. Qiyomat kunining podshohini shinmoqda Senga gina ibodat qilamiz. Sendan yana yerdan so'raymiz. Bizni to'g'ri yo'lga ko'ndi. O'zing rizq bergan, oshun turishmagan, adashmaganlarning yo'lina O'zi bizmi halla Qur'on yolini yashira zaman qarasi biz musulmon ummatidan shuni unutmasin adam bolasi o'qib balam uyak yuraklarga iymon Qur'on haqlig'in seni tinglab iska olsin har kim dunyolikda Allah borlig'in o'qib balam o'qib Qur'on uyak yuraklarga iymon Qur'on haqlig'in seni tinglab iska olsin har kim dunyolikda Allah borlig'in o'qib balam uyak yuraklarga iymon Qur'on haqlig'in seni tinglab iska olsin har kim dunyolikda Allah borlig'in seni tinglab iska olsin har kim dunyolikda Allah borlig'in سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Irten тұрып көзіні ашам, көңіл намазға даша. Хәуефләрдән саклап қалып, Құр'ан бәхет өләшә.
ayetlere uqıp üssün balalarımız. Şükür Allah bizde qabat hak imanla qaytamız. Kur'an ayetlere uqıp üssün balalarımız. Aşık sinde ikendige Allah ecrin akşam namazına kadar birlegeytirge ülgür. Şükür Allah bizde qabat hak imanla qaytamız. Kur'an ayetleri uqıp üssün balalarımız. Şükür Allah bizde qabat hak imanla qaytamız. Kur'an ayetleri uqıp üssün balalarımız. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. İskertip barışa cihanğa azan namazga daşa. Kılgan izgi amellerden savvap yaza ferişte. Şükür Allah bizde qabat hak imanla qaytamız. Kur'an ayetleri uqıp üssün balalarımız. Şükür Allah bizde qabat hak imanla qaytamız. Kur'an ayetleri uqıp üssün balalarımız. Kur'an ayetleri uqıp üssün balalarımız. Ya Rabbim rahmetinden taşlama. İlyas Halikov. Kızım, doğruysam hele. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinâ sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim ghayril Bismillahirrahmanirrahim. Kul ahad Allahu samed lam yelid ve lam yekun lahu kufuwan ahad. Rahmet olsun. Kızım, mele. Samiye. Pek zor rahmet sizge. Rahmet bek zor. Endi mine balalar demekten Muhammed Peygamberimiz de balalarını bek de yaratkan. Hem ol bir kaçanda balalarını meşitke alıp gelüden tıymagan. Bugün kızganış meşitte başkalarga kumaşaulay ol deyip dikkine oturmay ol, vağazını tınlamay ol deyip balalarımızını meşitke alıp gelüden biz tıyılabız. Hem әле балаларын алып килгән кешеләргә дә кырын күз белән генә карыйбыз мәчеттә. Бит бала кичкенәдән менә шулай дуаларны өйрәнеп, әгәр инде олай өйрәнерлек яшьтә булмаса, дуа сүрәләрнең аһәңен ишетеп үссә, ничек яхшы булыр иде. Андый баланың күңеле һич кенә дә бозыклыкка, явызлыкка бармас иде. Уйлансак иде, бу хакта да уйлансак иде. Тагын бер мәртәбә хәерле кичләр булсын, мөхтәрәм җәмәгать. Худайга гашыйк булганнар, зикердә булганнар алар. Шулар белән бергә булыр өчен зикер әйтик, мөселманнар. Яманнарга катыштырма, тизгел безне яхшы сафка. Рәсулла юл күрсәтеп торсын иде ул тарафта. Шәфәгатен өмет итеп салаватлар әйтсәк иде. Бер Ходаем кабул итеп моратларга җитсәк иде. Килеп җитәр үләсебез, каберләргә керәсебез, сөаль фәрештәләренә булыр җаваплар бирәсебез. Раббым Аллаһ, дил ачкычы бирсәң иде шул көннәрдә. Кыямәт көне булганчы ятасыбыз бар тар гүрләрдә. Газраил җанны алганда шайтан торыр ялдарга. Камил иманнарым белән үткәрсенә тәгалалла. Кара гүрләр якты булыр, камил булса иманыбыз. Тар ләхтебез киң булыр, яхшы бирсәк җавабыбыз. Җавапларны яхшы бирү өчен әлбәттә иманлы юлда булырга кирәк. Әлбәттә һәр даим вагызлану кирәк. Менә кичә безнең икенче өлешендә мөхтәрәм җәмәгать, әйдәгез әле без вагыз белән башлыйк. Һәм мин сәхнәгә чакырасым килә Сарицыны бистәсендәге Зәйнулла мәчете имам хатибы Сөләйман хәзрәтне. Сөләйман хәзрәт, рәхим итегез, сезнең вагызны тыңлыйк.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkidip uzganıbızша bereket çeşmesi idi ol. Hem şuluk vakitta ol bütün kişilerge merhametli hem rahimli idi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün gaziz tuğan ilinden köşkenden son, köp yıllar Medine şehrinde turgandan son Allah'ın emri ile Mekke'ye geri kaytırga. 10 min gaskere bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye taba yönele. Hem Halid ibn Walid isimli sahabesi gaskerler patşası bula. Gaskerinin citekçisi bula. Ey Halid di, eğer de sen düşmanlarını kursan di, sen özünü gaskerçilerge, sahabelerge etti, onlar kılıçların çıkarmasınlar di. Çünkü onlarını kılıç buna alıp bulmaydı. Onlarga merhametlilik көрсәтергә gerek deyip şuşun söz eytip, Halidni birinci gaskeri bilen jibere. Өзі барған уақытта Мәккеге кіре, тәкбир әйтіп, һәм шул ук вакытта Мәккәнең бийек дошманлары, мөшрикләре, Пәйгамбәребезне яфалаган, Пәйгамбәребезгә күп зарарлар китергән кешеләре кача башлыйлар. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям килә Мәккәдә менә бөтен Мәккәдә булган Кәгъбәтулладан бөтен путларны алалар. Һәм бийек урынга баса. Янына Билал разыяллаху анһуны бастыра. Һәм әйтә: "Эй Мәккә кешеләре ди, эй миңа каршы сөйләүчеләр ди. Bugün Allah'ın emri kildi di. İyi siz meni küp kimsettiniz. Benim артымнан iyergenlerin bir küp jafaladınız. Kan töktürttünüz. Көз yaşlarını aktırttınız. Yetim balalarını kaldırttınız di. Mena hazır sizning bilen нәрсә эшләргә di. Mena hazır sizning bilen нәрсә эшләргә di. Şul vaqtda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Suhayl yaki İbn Suhayl isimli kişi tirada hem ayta: "Ey Peygamber Muhammed aleyhisselam di. Biz seni jafalasak da, biz sana düşmanlık ko'rsatsак da, sen baribir bundan üstün kişi di. Seni Allah'ın bulagi di dünyalarga, sen bizni kechir indi di." Şul vaqtda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ko'z yaşı bilen yılay başlay. Angar Yusuf Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yusuf Peygamber aleyhisselam isketçe. Çünkü ul bala bulgan vaqtında anın менә шушы ничек kardeşleri, kabileş ничек kardeşleri, kan туганнары, аларны аны кимсеттеләр, шушындый хәл килеп баса. Һәм инде ул малга, милкәткә ия булганнан соң алар аның янына баш иделәр. Һәм Пәйгамбәрбез елый һәм әйтә: "Ярый, мин сезне кичерәм" ди. Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам хәтта дошманларга да рәхимле, шәфкатьле булган ул. Шуның белән ул дан казанган, шуның белән ул җиңгән. Шушы сүзне ишеткәннән соң Мәккә мөшрикләренең күбесе басалар да: "Иннаху ла-хак", бу кеше хаклык юлыннан бара, һәм без аның артыннан иярәчәкбез дип. Каты сөякләр Пәйгамбәребезнең дошманлары иман китерәләр. Чөнки аның авазыннан мәрхәмәтлелек чыга, һәм аларга карата учы булмый. Чөнки ул дөнья теләми, патшалык теләми, ул Аллаһ бәндәсе була. Аллаһның менә шушы бүләген, Аллаһның бүләген, рәхмәтен чәчеп йөрүче зат була. Һәм шул ук вакытта Мәккә мөшрикләренең берсесе алып киләләр. Ул Абу Бакр Сиддикның әтие була. Абу Бакр атасын Абул Кахафата исемле кеше кулыннан ияртеп алып килә һәм әйтә: "Эй Расулаллаһ ди, бу кеше ди минем әтием ди. Мин кем икәнне беләсең ди. Бу кешене дингә әндә ди." Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям кулын күкрәгенә куя, икенче кулын күтәрә һәм дуга кыла. Һәм моңа әйтә: "Минем артымнан ияр" ди. Һәм Пәйгамбәребезнең дуасы җитә. Улы яшендәге булган Абу Бакр Сиддикның атасын менә шушы бер дуасы белән дингә китерергә. Бер дуасы белән дингә китерергә. Әгәр ул дошманларга каршы чыккан булса, алар иман китермәгән булырлар иде. Ләкин ул аларны кичереп, ярый инде дип кулын селтәп, Аллаһ сезнең белән дип әйтеп, алар бөтенесе дә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямга ышаналар һәм Аллаһны таный башлыйлар. Һәм Пәйгамбәребезнең сахабәләре булалар. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям Мәккәне ашканнан соң Наср сүрәсе иңә. Һәм шушы сүрә иңгәннән соң Пәйгамбәребез 2 елдан мәрхүм булып китә. Ахирет сәфәренә китә. Абу Бакр һәм Умар исемле сахабәләр сөйлиләр: "Без Пәйгамбәрне менә шушы Наср сүрәсе иңгәннән соң елмайганын күргәнебез юк иде. Чөнки ул аңлаганды. Аның ахирет сәфәренә юл тотасын бар икәнлеген ди." Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям фәрештәләр алдында да бик зур дан казана. Пәйгамбәрбез үлем түшәгендә яткан вакытта аның янына Газраил керә. Беренче ишекне шакый һәм аннары рөхсәт сорый. Пәйгамбәрбез кил, Аллаһның әмрен үтәүче дип рөхсәт итә. Бер затка да, бер патшага да Газраил рөхсәт итеп килми иде. Дауд пәйгамбәр булсын, Сулейман пәйгамбәр булсын, Ибраһим алейхиссалам булсын, Ибраһим пәйгамбәр булсын, аларның янына килгәч, алар гаҗәпләнәләр иде.
Без бит Аллаһның дусты пәйгамбәре, ник син бездән рөхсәт сорамыйча безнең җаныбызны аласың дип әйткәч, ул әйтәдер, мин патшаларга һәм пәйгамбәрләргә рөхсәт итеп кермим. Мин Аллаһ әмрен генә үтим. Ләкин пәйгамбәрнең биеклеге шуннан иде, хәтта Газраил аның янына килеп рөхсәт сорап янына килде. Шул вакытта пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Эй Газраил ди, кая минем дустым ди?" Кем ул диде? "Я Расулаллах, ул Җабраил ди, ул төшә алмады ди. Ник мине күрәсе килмиме? Загыйф, минем тәнем яткан вакытта, тәнемдә саулыгым булмаганда күрәсе килмиме" дип әйткәч, Җабраил килде. Һәм башын игән килеш әйтте: "Эй Аллаһның сөйгән бәндәсе, мин синең менә шушы ахират сәфәренә китүеңне карый алмыйм. Күтәрә алмыйм. Син минем дустың иде" дип әйтте. "Эй Җабраил, син минем өчен нәрсә алып килдең?" ди. Ул әйтте: "Синең өчен ди җәннәт ишекләре ачык" ди. "Юк, мин аны сорамыйм" ди. "Эй Җабраил, син минем өчен нәрсә алып килдең?" ди. "Синең өчен инде хур кызлары әллә кайчаннан сине көтеп яталар" дип әйтте. "Эй Җабраил, син минем өчен нәрсә алып килдең?" дип сорады. Һәм шул вакытта Җабраил алейхиссалам әйтте: "Башка өммәтләр читтә басып торырлар. Син үзеңнең өммәтең белән җәннәткә кергән вакытта" ди. Шуннан соң пәйгамбәрбез күзен йомды. Күзен йомды да һәм Җабраилдан сорады: "Эй Җабраил ди, шушы 2 көнлек дөньяга ди, мәрхәмәтсезлек тулы дөньяга ди, түбән дөньяга син мин бу дөньядан киткәннән соң төшерсеңме соң дип, иңерсеңме соң дип сорагач, Җабраил алейхиссалам әйтте: "Аллаһның сөйгән бәндәсе, киткәч мин ничек монда иңәмен" диде. Шул вакытта аны бер кат вакыт узгач, Җабраил алейхиссалам әйтте: "Эй пәйгамбәр" диде, "Мин 10 тапкыр тагын җир йөзенә төшәчәкмен" диде. 10 тапкыр төшкән сайын бер Аллаһның бүләген алып китәчәкмен диде. Беренче төшкән вакытта дөньядан бәрәкәтне алырмын ди. Кешеләр бәрәкәтсез калырлар ди. Икенче төшкән вакытта кешеләрдән мәхәббәт хисләрен бетермен ди. Өченче төшкән вакытта туганлык җипләрен алып китермен ди. Туган тумашаны белми торган булыр ди. Өченче төшкән вакытта патшалардан, түрәләрдән гаделлекне күңелдән алырмын ди. Бишенче төшкәч инде ди, хатын кызларның иятын күңелдән алырмын ди. Алар иятсыз булып дөньяны тутырырлар ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям тагын ни өчен төшәсең дип кайгырып сорады. Ул вакытта әйттем ди, хәерчеләрнең һәм мискиннәрнең сабырлыгын алып китермен ди. 6нчы тапкыр төшкәч. Инде 7нче тапкыр төшкәч, "Я Расулаллах, мин төшермен һәм синең динеңне белүчеләрнең күңелләреннән тыйнаклыкны алырмын" ди. Алар дин белән малга ымтылырлар, дәрәҗәгә ымтыла башларлар ди. 8нче төшкәч инде мин байларның юмартлыгын алырмын ди. 9нчы төшкәч Коръәнне алып китермен ди. Һәм 10нчы төшкәч иманны алырмын ди. Шуның белән җир йөзендә тормыш тамам булыр ди. Мөхтәрәм җәмәгать, без шушындый заманада яшибез. Җабраил бәлкем 7 яки 8 тапкыр менеп төшеп киткәндер. Безнең нәрсә калды? Коръән калды, иман калды. Динне нык итеп апарыр өчен мәхәббәт кирәк. Мәхәббәт бәндәгә беренче булырга тиеш. Пәйгамбәргә булганнан соңында шул вакытта гына кеше Алланы таный башлый. Мәхәббәтләребезне арттырыйк. Без мәхәббәтле булыйк. Мәхәббәт хисе сүнсә, без дин белән үзебезнең минлегебезне генә яба торган булабыз. Үзебезнең шәхси мәнфәгатьләргә генә омтылган булабыз. Мәхәббәтле булган кеше ул пәйгамбәрне күрер, аның шәфаатына ирешеп, Худайның рәхмәтенә ирешә торган бәндәләрдән булыр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рәхмәт яусын Сөләйман хәзрәт. Кайбер риваятләрдән күренгәнчә, пәйгамбәребез вафат булганнан соң аны яраткан, ислам диненә ихласлы булган падишаһлардан Әрбил дәүләте патшасы Мөзәффәр Әбу Сәгыйд Күкбури бине Гали Биктәкин гаять юмартлыгыннан һәм инде Рәсүлебезгә булган ихтирамыннан чыгып, үз шундый матур гадәтне башлап җибәрә. Ул да булса, күп халыкны кунак итеп, ул мохтаҗларга хәер садакалар таратуны һәм аларны тукландыруны гадәткә кертә. Менә шул көннәрдән бирле менә андый мәҗлесләр пәйгамбәребез туган көннәрдә үткәрелә башлый. Һәм әлеге мәҗлесләрдә пәйгамбәребезне мактап шигырьләр сөйләнелгән, касыйдәләр, мөнәҗәтләр укылган. Бу күркәм гадәт тора бара инде шушы безнең көннәргә дә кайбер үзенчәлекләр белән, кайбер үзгәрешләр белән килеп җитә алган шөкер. Һәм без үзебездән соңгы буыннарга да бу күркәм гадәтләрне тапшыра алсак иде. Тапшыра алуыбызга безнең өметебез сүрелмәскә тиеш. Чөнки менә никадәр халык быелгы Мәүлид кичәсенә килгән. Бит узган елларда бармак белән генә санарлык була торган иде. Ярты залда тулмый торган вакытлар бар иде. Әмма быел Аллага шөкер, менә безнең сафыбыз елдан-ел арта бара. Моңа да сөенергә кирәк. Һәм тагын шунысы сөенечле, менә шушы дини
темага иҗат итүче яшьләребезнең саны сафы арта. Менә тагын бер яшь башкаручыбызга бүгенге Мәүлид кичәсендә чыгыш ясау өчен мөмкинлек бирик әле. Эльвира Галимәрдәнова, каршы алыгыз. Эльвира Галимәрдәнова һәм Сырнай фольклор этнографик ансамбле. Зур рәхмәт. Зур пәйгамбәр туган көн бу. Шатлык көне. Илаһим хөрмәтеңә шатлык тусын. Зур пәйгамбәр туган көн бу. Хаклык көне. Илаһим хөрмәтеңә хаклык тусын. Җир йөзенә рәхмәт нуры иңгән көн бу. Илаһим бәндәләрең ярлыкасын. Җир йөзендә кара уйлар күтәрелеп, күңелләргә шәфкать уен салсын. Илаһим пәйгамбәр хөрмәтенә без яшьләрнең күңелләрен шат әйләсен. Алгы көндә ак бәхеткә юлдаш итеп, ил-йорт өчен яраклы бер зат әйләсен. Инде шушы трәкләрнең дәвамы буларак яңгырасын чираттагы җырыбыз. Газинур, дуга кылыйк без.
çaqda hak yolundan gitməsə gayib bulur durmuşda kimdir səhrədə yürür kimdir gül baxşada hər kim təqdirin görür dua qılıq biz bəxət gitməsin dualar qılıq ümid gitməsin bizdən dua qılıq biz şadlıq gitməsin dualar qılıq iman gitməsin bizdən durmuş bərəkətlər versin insaf tavfiqlərin versin iman icmaqların can şal qopmasın barlıq cinayətlər gitsin akıl saf duygular versin durmuş güzelliği artsın yana dağıtsın Qul tutib birgə yıqılıb nurga dua qılıq biz ümid gitməsin bizdən durmuş bərəkətlər versin insaf tavfiqlərin versin iman icmaqların versin can şal qopmasın barlıq cinayətlər gitsin akıl saf duygular versin durmuş güzelliği artsın yana dağıtsın Газинур, зор рәхмәт. Инде мөхтәрәм җәмәгать, менә узган атна ахырыннан бу атна башына кадәр 4-5 көн дәвамында Пермь төбәгендә булырга туры килде, Мәүлид кичәләрендә катнашырга туры килде һәм әлеге төбәктәге милләттәшләребезгә, кан кардәшләребезгә, мөселман кардәшләребезнең күңелләренә бик тә хуш килде Сырнай фольклор этнографик ансамбле егет-кызларының чыгышлары. Чын мәгънәсендә 70 төрле һөнәр ияләре булган егетләр, кызлар бүген дә менә безнең кичәбезнең йөзек кашы күрке булырга лаеклылар миңа калса. Без әле әйдәгез, менә инде үзләре ансамбль белән чыгыш ясаганда аларны сез күзәтеп калгансыздыр. Хәзер үзләрен генә сәхнәгә чакырыйк әле. Сырнай фольклор этнографик ансамбле солистлары Илгиз Шәйхразиев, Илмир Ямалов. Gözlerini küter, bu dünyаны güzel Barda jaylap düzülgen, hem bu bilge bizge Kişe ölgen jirge, bugün yawa bereket Ul tirile irtege, hem bu bilge bizge Бәхет, шатлык килгәндә рәхмәтебез онытыла Кайгыга юлыксак, сорыйбыз Алладан Кайдан килдек шунда, кайтырбыз ахырда Имин көннәр дөрес тормыш, насыйп ит, я Ходай Адашканнар табылсын, табышканнар аерылмасын Аурулар дәвалансын, амин шулай булсын Җирдә сугыш туктасын, кан кыюлар булмасын Ишеткәннәр кабатласын, амин шулай булсын Кулны сузып күккә, мин ялварам Кайдан килдек шунда, кайтырбыз ахырдан Имин көннәр дөрес тормыш, насыйп ит, я Ходай
Рәхмәтебез онытыла, кайгыга юлыксак, сорыйбыз Алладан. Кайдан килдек шунда, кайтырбыз ахырда. Имин көннәр дөрес тормыш насыйп ит я Хода. Күзләреңне күтәр, бу дөньяны күзәт, барда җайлап төзелгән һәм бу билге безгә. Кичә үлгән җиргә бүген ява бәрәкәт, ул терелә иртәгә һәм бу билге безгә. Рәхмәт бик зур. Илгиз Шәһразиев, Илмир Ямалов. Зур рәхмәт. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, мөхтәрәм җәмәгать, менә безнең быелгы Мәүлид кичәсендә ул беренче мәртәбә, беренче яңалык дип әйтер идем мин аны. Бу нинди жанрга туры килә торгандыр, анысын әйтә алмыйм, әмма Пәйгамбәр белән сөйләшү дип атала әлеге чыгыш, һәм мин сәхнәгә чакырам Сәлимә Борһанованы. Сәлимә, рәхим ит. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ey Allah'ın ilçisi, Resulallah, senin dünyaya tuğun, bütün galemlerge rahmet buldu. Sen özünün örnek bulurday, tırmış örneklerin bilen, bizning yüreklerimizde yaşaysın. Her bir namazımızın azağında sana selam bulsun ey Peygamber deyip köngülleri bizge yakın itip sana endeşebiz. Ey Allah'ın ilçisi, sen bir dünyaya tuğan vakitinde yatim bulup tudun. Çünkü sen tuğan vakitinde hem sen Saat kabilesinde yaşaysın. Seni emizip Sen imizuşu hatınlar seni kabul etmişe kire kaktılar. Hem şunun için köklerde tumanlı bulutlar, ama bir tek yağmurda jirge inmi. Ama şulay bulsa da kökte tağın bir zenger bulut tabar. Ol senin üstünde ya Resulallah. Kişiler de yağmur sırar için jıldılar. Seni imizip terbiyelev için Halime isimli imizuşu hatın kullarını alıp şefkat bilen kışaklap ala. Şuşu vakitte sineligi bulutqa merhametli gözlerin bilen qarıysın. Hamul bulut zuraygandan zuraya bara. Hamanardan yağmur yava başlay. Ama ol jirde jiyilgan kişiler yağmurның ni sebepli yava başlawın anlamıylar. Çünkü alar senin kim bulun әлі bilmiler. Ey Allah'ın ilçisi, sana hazır indi 6 yaş. Nurlu Medine şəhərine barı yolundasın. Özünün əniyin bilən, hem Əymənin ənisi bilən, özünün yetim ikənligini şundan da anlaysın. Şuşu seferinden qaytqanda senin əniyin də ölüb gitə. Hem sen aytaydın. Kışkına vakitlarımda yetim idim. Ilğayğaç da ise көп kişiler tarafından anlaşılmagan bir kişi bulup kaldım. Şuşu halden soň senin öz terbiyesine davetiyin özüne ala. Mekke'de көп kişilerini, soğuk kişilerini, yetimligini his etip, göz yaşların bilen ötkerdin. Ol mübarek göz yaşlarını Mekke'nin soğuk jili şullarga alıp giteydi. Ol soğuk kişilerde
Күп балалар әниләрнең кочакларында тыныч кына йоклап ятканда, син әнием, әнием дип уздыра идең. Ай Мөхәммәд пайгамбар, синең ятим икәнлегеңне, ятимлектә үткәргән гомереңне искә төшереп, күз алдыбызга китереп, biz үзебезнең ата-аналарыбызга аларның кадерен белеп, әнием, әтием дип эндәшәбез. Эй Аллаһның илчесе, хәзер сиңа инде 25 яшь. Син бөтен кешеләрдән аерылып торасың. Сиңа тиң бер кеше дә юк. Синнән балкып чыккан мәрхәмәтлелек нуры хушбуй кебек бөтен җиргә тарала. Синең тавышыңда өмет һәм иман дулкыны балкый. Эй Мөхәммәд, мактауга лаек тугры кеше син. Эй Аллаһның илчесе, сиңа хәзер инде 35 яшь. Кил, сиңа калма. Без сине көтәбез. Сине көтүдән йөрәкләребез тетрәнә. Эй Аллаһның илчесе, кил, көттермә безне. Кыткар безне күңел тарлыгыннан. Нур тавык сине көтә. Сине чакыра үзенә. Я Расулаллах, инде сиңа 40 яшь. Син Хира тауында, Нур тауында үзең генә калдың. Күктән Җабраил инде синең хозурыңа. Җирдә, күктә бөтен әйбер сине сәламли. Синең пайгамбар булуыңа шатлана. Син безнең өчен кара төнне юк итеп килгән нурлы таң кебек. Син Аллаһның Рәсүле, син Аллаһның пайгамбары, син Аллаһның сөеклесе. Ни өчен кешеләр сиңа кайгы китерделәр? Ни өчен алар сиңа зарар китерделәр? Син Кәбатулла янында дуга кылыр өчен башыңны сәҗдәгә куйдың. Һәм шул вакытта имансыз бәндәләр синең башыңа пычрак нәҗисләрне куйдылар. Ни өчен алай шулай иттеләр? Ни өчен? Шушы хәлдә син башыңны сәҗдәдән күтәрә алмаслык идең. Эй Аллаһым, бу бәндәләреңне гафу ит. Алар нәрсә эшләгәнлекләрен аңламыйлар дип, Аллаһы Тәгаләгә эндәшәсең син. Күрәбез, Мәккә юлларында сиңа ярдәм итәргә бер кеше ашкына. Ул кем дип кешеләр бер-берсеннән сорый. Ул синең кызың Фатыйма. Синең кызың Фатыйма синең күзләреңне һәм пычрак йөзеңне сөртә. Ул бөек кызың Фатыйма синең кебек бөтен яклап сиңа охшаган, елмайганда да, кайгырганда да. Һәм син аны тынычландырып, елама кызым Фатыйма дип әйтәсең. Ни өчен сине үзеңнең туган җиреңнән кудылар? Алар сине акылсыз дип мәсхәрә итәләр. Әмма ләкин син аларга каршы бер нинди сүз дә, авыр сүз белән җавап кайтармыйсың. Алар кем сине саклаячак? Кем синең танаячак? Сине безнең кулыбыздан кем коткарачак дип әйткәндә, син Аллаһ, Аллаһ дип әйтәсең. Син Аллаһ әйткәндә, Аллаһның аршы тетрәнә. Бәдердә дә син Аллаһ дидең. Аллаһ сиңа булышу өчен 100 фәрештә җибәрде. Синең янында 313 сәбхәбәң әзер торалар. Алар синең өчен
жаннарын бирергә һәр вакытта әзер. Син нурлы Мәдинә урманнары буенча йөрисең. Бәну Наҗар бала кабиләсен кечкенә балалары сине күрделәр. Син алардан сорадың. Сез мине яратасызмы ди? Алар: әйе, без сине бик тә яратабыз. Әйтеп җибәрделәр. Син дә аларга: Аллаһ шаһид, мин дә сезне бик яратам. Бүген дә күп балалар Бәну Наҗар кабиләсеннән булмасалар да сине бик яраталар. Аллаһ белә, син дә һич шиксез аларны яратасың. Эй Аллаһның илчесе, сиңа инде хәзер 63 яшь. Син бөек Аллаһның хузурына китәргә әзерләнәсең. Бөек дустың Аллаһ каршысына кайтуыңа бер атна гына калды. Ягъни дөньядан аерылырга санаулы көннәр калды. Һәм син шул вакытта әйтә идең: мине күрмәсәләр дә, миңа инанган кешеләремне сагындым. Эй Аллаһның илчесе, син Мәдинә минбәреннән күз яшьләреңне агызып, өммәтем, өммәтем дип безнең өчен йөрәгең, җаның белән кайгырасың. Эй Аллаһның илчесе, Аллаһ тарафыннан нәрсә генә алып килгән булсаң, һәммәсендә инанабыз. Шин күңелдән ишеттек һәм инандык дип әйтәбез. Син безнең өчен 40 яшьтә нинди хәлдә булган булсаң, шундый ук хәлдә безнең арада йөрәкләребезнең түрендә яшисең. Тот безне кулыбыздан, җитәкләп бар Аллаһның рәхмәтенә, һәм безне ташлама үзенең шафаатыңнан. Рәхмәт. Аллаһның рәхмәте яусын, рәхмәт бик зур. Мөхтәрәм җәмәгать, моннан нәкъ 1 ел элек алар үзләренең мөстәкыйль чыгышларын башлап җибәрделәр. Һәм менә Мәүлид кичәләрен уздырган көннәрдә аларга безнең инде хәзрәтләребез белән бергә, иҗат төркеме белән бергә без ул төркемгә исем эзләдек. Һәм ниһаять менә киңәшләшә торгач, күп кенә вәгазьләрне, бәхәсләрне үткәрә торгач, бу әлбәттә файдалы бәхәсләр аларга, аларның төркеменә, алар җырлый торган, алар иҗат итә торган төркемгә Раян дигән исем бирелде. Һәм менә шул көннән башлап инде аларның чыгышлары әлдән-әле безне сөендереп, безнең күңелләрне нурландырып тора. Күптән түгел генә аларның беренче видео язмалары да дөнья күрде. Әйдәгез әле хәзер без егетләрнең үзләрен сәхнәгә ташыйк. Раян төркеме, каршы алыгыз. Ассаламу алейкум. Ва рахматуллаһи ва баракатуһ.
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك. Allah'ın rahmeti yağsın. Rahmat. Келесі жырыбыз Бұлғар илі исімлі. Кең қылашлы Бұлғар илі Ұфықларға тұташ иді Бір Аллахтан Хükім келгеш Алғы сафта башын иді Ағымнарға қаршы езді Ғаскарларын зұрдан түзді Күш kullansa düşman ile Ул аларны хәттер изде İman үтте yüreklерге Зур рәхмәт бу бигрәкләрдән Әшһәдү әллә илаһа иллаллаһ Әшһәдү әннә Мухаммадур Расулуллаһ. Нык иманлы дәүләт иде Нык булса да шайтан килде Ғұрыр дәүләт Бұлғар иле Хәтерләрдә генә инде Уян Бұлғар, уян илем Бір Аллахтан келген динем Арқанынан тұтсақ динем Киләшәгем болыр деймен İman үтте yüreklерге Зур рәхмәт бу бигрәкләрдән Әшһәдү әллә илаһа иллаллаһ Әшһәдү әннә Мухаммадур Расулуллаһ. مولاي السلي ويسلم دائما عبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي السلي ويسلم دائما عبدا على حبيبك خير الخلق كلهم İman ütte yüreklerge Zor rahmet bu bigreklerden Əşhədü əllə iləhə illallah Əşhədü ənnə Muhammedur Rasulullah. Hey. مولاي السلي ويسلم دائما عبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي السلي ويسلم دائما عبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Allahu Akbar. Рахмат. Рахмат бик зур район төркеменә. Ішкі дөньяның кояшы сүнмәгән мәле кеше. Изгелек яшиле анда, Сабига җавап бирче. Тукта, ашыкма, дөньяны куыплар тотып булмас. Синең эчендә бер вакыт сүнәр ул якты кояш. Болытлар каплаган аны, тарат ул болытларны. Син бит кеше, онытмачы, күңелеңдә кояш барны. Күңел кояшың яхшылык, нур сипсен, уят аны. Сиңа булышырга теләп, җибәрәм шушы доганы. Шушы дога шигыремне йөрәгең янына сал. Ашыкма кире куярга. Тукта, кеше булып кал. Дога белмим дисең нигә? Яхшылык үзе дога. Бар кешелек изгелек кылса, яктырыр гына иде дөнья. Изгелек ул бер кайчанда тузмый торган хәзинә. Яхшылык эшлик һәр вакыт. Яхшылык бит ул үзе изге дога. Менә аның да иҗаты, гомере нәкъ менә шушы яхшылык, изгелекләр эшләү белән сугарылган. Һәм инде аның бүгенге көндә без тыңлый торган җырлары, без ишетә торган җырлары чын мәгънәсендә дога кебек яңгырый. Сәхнәдә Мәүлид кичәсендә халкыбызның яраткан җырчысы, халык артисты Зөһрә Сәхәбиева. Каршы алыгыз.
demişe Ya ilahi cıymıyım Ümmetlerim cımışa Günahlı ümmetlerim Yarlı kal demişe Kardeşlerimiz, siz İsrafil surun ürgey деген münecet işittiniz. Hazır başkarılacak münecet ahiret günü dip atala. Hoşa bu oylarda Resul himmeti bulsa kışı bizler anıl ümmeti iman nurları bulsun bizlerde Resul şefaat kılsın bizlerge Ucumağını bizler Yollarını düzler Ümmetler dille Dip Resul künder Dar kabirlerge Girip yatırımız Allah karşına nişik barırmız Kıyamet günü mındıy ağır gün bizlerge şefkat Rabbim üzün kıyıl yarlık indigen Vağden var senin rahmetin salıp Habibim digin günah kıyılsak Gaybet silesek bir Xudo bizden tamam bize şek kardeşlerim uylap qarıyıq biz dünyada şaqda bunu anlayıq biz Azrail gelir, canlarını alır, imanlı bulsak, rahimin salır, irekli kılma, iblis melğunne, rahimsiz kılma, münkirinden kirine İrabbim Allah'ım rahmetin şiksiz senin rahmetin işte kimimi yarlık indigen vağden var senin rahmetin salıp Habibim digen yarlık indigen vağden var senin rahmetin salıp Habibim digen
Зөһрә Сәхәбиева. Зур рәхмәт. Зөһрә ханым, әзгенә сабыр итегез әле, мөхтәрәм җәмәгать. Зөһрә ханым, менә минем өстә зур әманәт. Инде әйтеп киткәнемчә, быел барлык шигырьгә туры килде Татарстан кысаларында гына калмыйча, Россия төбәкләрендә дә һәм менә безнең зур сәфәр планлаштырылган иде. Шулай ук Зөһрә ханымның да сәфәре планлаштырылган иде Пермь төбәкләренә. Кызганыч, инде көннәр белән бәйле кайбер кыйынлыклар аркасында без тулы составта чыгып китә алмадык. Әмма Пермь төбәгеннән Зөһрә ханым сезгә зур сәламнәрне җиткерделәр һәм менә мин сезгә булган бәйрәм тәбрикләвен укып китмәкче булам җәмәгать алдында һәм инде хәзрәтнең сезгә булган изге теләкләрен җиткерергә телим. Алдан ук әйтәм, урыс телендә бөтен кимчелекләре белән кабул итәрсез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Березниковский Мухтасибят поздравляет Зухру Сахабиеву, народную артистку Республики Татарстан, с Маулид Байрамом. Желаем здоровья и благополучия вам и вашим близким, а также успехов в вашей деятельности на благо татарского народа. Да будет над вами мир и милость Всевышнего Аллаха и благословение Его. С уважением и наилучшими пожеланиями мира и добра председатель Березниковского Мухтасибата, имам хатиб Березниковской соборной мечети Рафагат Хазрат Сафин. Әлеге тәбрикләүне сезгә тапшырам. Рәхмәт сезгә ишатыгыз өчен. Аллаһның рәхмәте төшсен. Үзем дә рәхмәтләрем җиткерим. Ой, рәхмәт, бик зур рәхмәт. Инде быел булмаса, киләсе елларда очрашырга ясын. Рәхмәт бик зур. Амин, я Рабби. Киләсе елларда да исән-сау очрашырга насыйп итсен. Амин. Амин. Шундый ук рәхмәт хаты Березники Мөхтәсибәтеннән, Рафагат хәзрәттән әлеге чараларны башлап җибәрде, оештыруда әйдәп баручыларның берсе булган Аксу студиясе директоры Рөстәм Сәрваровка. Аңа да тапшырыбыз әлеге рәхмәт хатын һәм аларга да чын күңелдән тагын бер мәртәбә бергәләшеп рәхмәт әйтик әле без. Мөхтәрәм җәмәгать, инде мин яңадан сезнең менә шундый сезнең хуплау белән, сезнең хуплау астында сәхнәгә чакырасым килә. Менә бүгенге Мәүлид кичәсендә әйтер теләкләр өчен һәм дуга кылу өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Диния нәзарәте мөфти вазифаларын башкаручы Илдус хәзрәт Фәйзне. Илдус хәзрәт, рәхим итегез. Allah'ın rahmeti olsun şu Mevlid el-Nebi yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Mevlid'in hürmet edip gelgen kişilerge şimdi biz salavatla başladık. Salavatlarla devam edip her daim Allah-u Teala'ya Kur'anlar okup Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlar bilen bağışlayıp dualar bilen şu işleri bizden başlav hem tamamlav inşallah şunu devam ettik hem şimdi ahırı sözü biz Allah Teala'ya hamd sene. Ahir sözümüz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat şeriflerimiz hemen de bir Kur'an okup dua kılsak da salavat etip dua kılsak da hayırlı bulur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedur Resulullah وَالَّذِينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثار السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرجت أشداء بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد سيد العرب والعجم وإمام مكة والمدينة والحرم وترجمان لسان السلف والكرم وعلم الإنسان ما لم يعلم أصله نور ونسله آدم بعثه مؤخر وخلقه مقدم اسمه الشريف مكتوب على اللوح المحفوظ بياقوت والجواهر والقلم جسمه الشريف مدفون في المدينة المنورة والحرم فتوبى لمن رآه وتبعه ولمن أسلم منبع الشفاعة يوم الخشر والندم متبع الشفاعة للعاسين قائلا يا رب السلام يوم يا ليت اتخذنا تراب تحت الأقدام أمتي وأمتي يا ذا اللطف والكرم ينادي المنادي من قبال الرحمن الأرحم قبلت شفاعتك يا نبي المحترم ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا حزن ولا ألم ثم رضي الله تعالى عن أبي بكر وعن عمر وعن عثمان وعن علي ذوي الكرم ثم رضي الله تعالى عن خادم الشريعة الإمام الأعظم وصلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين من الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشراف المرسلين وخاتم النبيين محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين يا رب يا عزيز الله şu mübarek bulgan mevlid aylarında şu mevlid şerifke bağışlangan şarаны tыңларга дип şuşunda qatnaşırга дип Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavatlar aytırga дип şu salavatlarını tыңларга дип kelgen Irak'tan yakından kelgen bendelerine şulay yok kile almışa kalgan bendelerine de rahmetini eyle ya Rabbim Allahümme avru hasta bulganlarımızga şifa bir Rızıkka muhtaç bulganlarımızga rızıklarımızını kengeytip bir, mallarımızını kengeytip bir, helallerden bereketli kıl. Allahümme Rabbena balalarımızını, nesillerimizni imanlı, İslamlı, namazlı, iyilikli, tevfikli, hidayetli, baxetli, rızıklı, ömürlü, sağ selamet kılıp bizge duaşı, yardımcı buluların nasip et. Ya Rabbim, Ya zel celali vel ikram, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rabbim, her daim sana duaga kul ko'tarib müracaat etamiz. Ko'nglimizdan chiqqan Allahümme izgi tileklerimiz bilen ya Rabbim dualarımız bilen sana müracaat etamiz. Allahümme özünün rahmetinden taşlama. Ko'ngil tinchlig'i, jon tinchlig'i ber. G'oila tinchlig'i, g'oila bereketi ber hamma bizga de. Ilkin tinchlig'i ber. Allahümme Rabbena turmushlarimizga bereket ber. Ya Rabbim, her vakitte de Allahümme özünün rahmetinden taşlama. Bu dünyada yaşaganda hamma bizga de özünün suyukli qarashing bilan qarab
Ya Rabbim bizning qilgan duolarimizni qabul et. Allahumma Rasulimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'ge yetkirgen salavat şeriflerimizni, selamlarimizni ya Rabbim ona eriştirip, ona yetkirip ya Rabbim onardan da Allahumma Rabbena bizge şefaat kılılarını nasip et. Kıyamet meydanında basıp durgan vakitlerimizde günahlı bulgan bendelerge, günahlı bulgan Müslümanlarga min şefaatçi bulam dip vağıda bergen senin Resulün ya Rabbim özünde Kur'an ayeti bilen şunu tasdiqlıysan. Allah'ım Rabbena şefaatinden taşlattırma. Ya Rabbim rahmetinden taşlama. Allah'ım Rabbena ya Rabbena bizden ümit etken cami garbaqlarının ruhlarını şad kıl. Özümüz rızıklangan vakitte bizden dualarımızla alarga bülek, hediye, rızık beraberinde, selam beraberinde jetkirip alarının da ya Rabbim ruhlarını şad kıl. Günahlarını gafu et. Etiyenilerimiz, ebi babalarımız, Irak yakın tuğanlarımızın ruhlarını şad kıl. Bu dünyada yaşaganda hemme bizge de senin süyüklü tuğru kulların bulup, bu dünyadan iman bilen, songu sözlerimiz la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah sözleri bilen ketip, gelecekte hemme bizge de şuşlay birgeleşip, doğrudan doğru cennetil ağlayga kirip, senin yüzünü görüp, ya Rabbim huzurlandırga nasip et. Rabbena atina fid dünya hasenetehu ve fil ahireti hasenetehu ve qina azaben nar. Allahu Ekber. Allah'ın rahmeti yavsun. Allah Teala dualarımızı kabul etsin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Rahmat Hazret. Muhterem cemaat, indi bugünkü biyılgı Mevlid kişesi de ahırına yakınlaştı. Yere oralarını yakın etip gelişçiler var. Biz her barşağızga da hayırlı yollar tilep kalabız. Vaazlarını tınladık. En mühimi şunu unutmayık. Bizning yalgışkanını, bizning Müslüman kardeşlerinin bir-biri bilen talaşkanını kütüp duruşlar kubul. Alarga mümkünlük vermeyik bizne imanımızdan, dinimizden yazdırırga. Birden bulayık, birge bulayık, duada bulayık. Yana şıraşularga kadar zor rahmet sizge. İsen sağ olunuz.